Рәфис, исәнмесез? Исәнмесез, исәнмесез. Сезгә шундый сорау бирәсем килә. Сезгә ата-каз кушаматы ни сәбәптән килеп эләкте ул? Бу сеңелем кушамат түгел, аны гел сорыйлар инде. Рәфис абый, син ник атаказ, ник атаказ дип үзеңә дәштерәсең? Начар түгелме ул кушамат? Юк, кушамат түгел ул сеңелем. Ул минем чын фамилиям, ул минем буыннан буынга килгән нәселемнең фамилиясе. Безнең Чуашстан ягында, Шыгырдан ягында тугач, безнең авылда шундый кызык фамилиялар бик күп. Мин шуларның берсе Атаказов Рәфис Равилович була. Минем элек-электән бабамнар Атаказов булган. Бабамның бабалары Атаказ булганнар. Әлбәттә, ул Атаказ кушаматыннан килеп чыккан фамилия. Атаказ кушаматына Оф дип куйганнар да Атаказов булган. Кушамат һаман да яши. Шуңа күрә мин Инстаграмда да һаман Атаказ. Нәселегездә юмористлар бар идеме? Нәселебездә юмористлар безнең бик күп. Безнең бөтен Атаказ нәселебез, бөтенесе юморист дисәң булар. Алар әгәр дә бөтенесе тотынып, минем кебек блог ачып, шундый блог алып барсалар, алар әлбәттә һичшиксез бөтенесе дә бик күп подписчиклар җыеп, бик рәхәтләнеп аларны карап утырырлар иде. Менә мөмкинлек булып шул сезгә бер күрсәтәсе килә инде аны. Үземнең туганнар җыелганда утырып, нишәрләр цакылдап сөйләшкән Атаказны. Бөтенесе юморист. Җырларга, биергә, көлергә рәхәтләнәләр Атаказлар. Хәзерге вакытта блогерлар акчаны яхшы эшлиме? Бүтән блогерлар турында әйтә алмыйм, кемнәрдер эшли. Әгәр дә инде үзен чын блогер дип санаган һәм шуның өстендә генә утырган блогерлар бар. Мин алар белән аралашам. Төрле шәһәрләрдән, Казаннан, Уфадан, Чаллыдан, Тюменнән дә бар. Урыс блогерлар белән дә бик яхшы мөнәсәбәттә торам, аралашам. Кемнәрдер әгәр дә шул максат куеп шуннан акча эшлим диючеләр реклама белән эшлиләрдер. Мин үзем менә шәхсән Атаказ буларак, мин Инстаграмнан акча эшләмим. Реклама биргәндә сорыйлар, реклама биргәнсездә бик сирәк кенә рекламалар алам. Үзем ышанган рекламаларга, ышанган кешеләрдән генә. Алардан инде мин теге яшәү өчен акча кереп, шул минем яшәү чыганагы, шундагы акча чыганагы дип әйтә алмыйм. Телефонга интернет сүнмәсен 500, 400 дигән кебек нәрсәләр шулай була. Мин блогта блог алып барганнан блогер буларак кына мин акча эшләмим. Сез үзегезне милләтче дип саныйсызмы? Мин әлбәттә үземне милләтче дип саныйм. Бу сүзнең матур мәгънәсендә милләтче була. Мине теге байраклар күтәреп, митингларга чыгып, мәйданнарда акырып, кычкырып, калган милләтләр начар дигән мәгънә түгел. Мин матур милләтче, мин телне саклау, әдәбиятны, мәгърифәтне, мәдәниятны саклау, үстерү, аны таныту ягындагы милләтче. Татар милләте өчен әлбәттә 90-нчы елларда менә укырга кергәннән бирле ул миндә хис гел яшәде. Мин пассив милләтче идем ул вакытта. Хәзер инде менә активлашып барган милләтче дисәм була инде. Мин очраган бер җирдә, мөмкинлек булган бер җирдә татар теле турында, татарның матурлыгы, теге тел турында түгел, гомумән татарның матурлыгы турында сөйләргә яратам. Шул милләтче мин. Мәскәүгә ничек килеп эләктегез? Мәскәүгә килеп эләгүнең сәбәбе бик тә кичкенәдән мәктәптә укыганда балачакта минем хыялым бар иде. Мәскәүдә торасым килә дигән, якты хыял әйтәм, яшәсәм бары тик Мәскәүдә яшисем килә дигән. Һәм мин аңа бик озак килдем ул хыялымны тормышка ашыруга. Хәзер инде менә 10 елдан артык Мәскәүдә дип әйтсәңдер дә булыр. Мин Мәскәү өлкәсендә яшим. Мәскәүдә яшәдем дә, хәзер мин Мәскәү өлкәсендә яшим. Бу балачактан килгән хыял, шуңа күрә хыялга барырга кирәк, хыялыгызны тормышка ашырырга тырышыгыз җәмәгать. Татар артистлары белән очрашасызмы, юмористлар белән дуслыкта торасызмы? Менә элегрәк теге Инстаграмда утырмаганда, блогер булмаганда, әлбәттә татар артистлары белән кызыксынып, интернет булмаган чорларда инде әлбәттә кассеталар, видеокассеталар, авылга, анда мин Чаллыда тордым, Казанда тордым, ул вакытта да шуңа тартылып алар белән көрүшү, танышу мөмкинлекләре күп булмаса да бар иде. Хәзер инде менә блогер булгач, бераз инде танылгач та, 12 мең подписчик булгач, Инстаграм аша бик күп артистлар белән аралашуда торам. Ошо Мәскәүгә килгәндә очрашабыз да, Казанга килгәндә дә очрашырга мөмкинлек булганда очрашам. Юмористлар белән дип әйтүем инде, юмористлар белән очрашканым юктыр, мин әмма артистлар белән бик күпләр белән очрашам, күрешәм. Бәлки сезгә концерт программалары белән сәяхәтләргә, гастрольләргә дә чыгарырдыр? Аны миңа әлбәттә блогер буларак үземнең блогта да сорыйлар, Рәфис абый, сез бит җырлыйсыз да, постларда төрле ниләр куясыз, сөйлисез дә, ник концертлар оештырып чыкмыйсыз дигән булай.
Мен әйтәм, юморист булыр өчен хәзерге заманда мин булыр идем, әлбәттә сәхнәгә дә чыгар идем. Беренчедән, бер үзең генә булмый, инде бер продюсермы ничек дип аңлатып бирә алмыйм дип, ягъни этәргечме ничектер. Һәм аннан соң иң мөһиме материал кирәк сәхнәгә чыгу өчен. Теге билдән түбән юмор белән, ниндидер исерекләр турында сөйләп, хатын-кыз образлары киенеп, андый юморны яратмыйм. Менә сез инде яшьрәк кеше, әгәр дә исегезгә төшерсәгез, заманда Константин Райкин дигән кеше ни бар иде. Безнең иде Рәшит Сабиров, үзебезнең Рәшит абый. Менә шундый матур юмор, мәгънәле юмор сатира белән чыгар идем сәхнәгә. Әгәр дә алып эшләп була торган хәзер шундый заман мәсьәләләрен кулланып, файдаланып язылган, кин кадагына суга торган материал булса. Сезне күп тамашачы елак мишәр итеп белә. Ни өчен сез елыйсыз? Тормышта да елыйсызмы? Әлбәттә, мин инде танылуымның сәбәбе шул интернет буенча инде бит теге шүпчар булып, минем елаган WhatsApp'тан кисеп алынган курсташларым белән очрашуга барыр алдыннан булган чынлаттырып, чын күңелемнән елаган видеоны кисеп алып, шулай җибәргәннәр иде, шуннан мин танылып киттем. Елак дигәндә, әлбәттә, мин үзем бик тә сентименталь кеше. Шул белән бер вакытта мин үзем бик кырыс һәм бик тә гадел кеше. Җыларга дөрестән дә ул минем әтиемнән килгән, минем әтием дә шундый бик нечкә күңелле. Мин кичкенә генә мультфильмнар, балалар мультфильмы караганда да елыйм. Кинолар караганда, әсәрләр укыганда мин җыларга булдыралам. Ансы дөрестән дә елаклыгым бар. Шулай елап мишәр булып танылып киттем инде мин. Тормышта төп максатыгыз нидә? Төп максатыммы? Төп максатым бик авыр сорау әле үзең илем. Бер дә уйлаганым юк моның турында, но уйларга кирәк булачак. Алдагы үзем шундый сүз бирим әле. Максатым ничек инде? Мин гомер буе максатым белән яшәдем. Беренчедән кешеләргә яхшы булу. Дисәм бик баналь, ни булыр инде әйтерләр, бик матур сүзләр, әдәби сүзләр белән сөйлисең дип. Кешегә яхшы булу инде ул тик әдәби сүз түгел, кешегә начарлык кылмау. Мөмкинлеген булганда ярдәм итү, сүз белән, эш белән, көч белән. Максатым әгәр дә миннән, менә шуннан гына алыйк, шу блоктан гына хотя бы, миннән ниндидер яхшылык, матурлык, ниндидер җан азыгы кемгәдер алалсалар, рәхәтләнеп тыңласалар, карасалар, минем белән аралашудан ниндидер бер ләззәт алсалар, менә бу минем өчен максаттыр дип. Мин үземнең тирәсенә матурлык сибәргә тырышам, ниндидер күңеллелек, яктылык. Хәзерге тормышлар авыр, һәрбер кеше сыкрана, яшәргә авыр. Тегесе монсы диләр. Мин инде менә үземнең яшәешем белән, үземнең булуым белән яшәү матур. Һәрбер нәрсәдә менә әлеге синең белән утырган мизгелдән дә шуның тәмен, ямен тоеп яшәргә кирәк. Менә минем максатым шундый. Сезне алдау җиңелме? Юк, мине алдалап булмый. Мине алдалау бик тә авыр. Мин татар сүз ничек әле ул? Хитрый татарча ничек була, менә оныттым. Хитрый татарин, хәйләкәр татар. Хәйләкәр, әйе. Мин хәйләкәр мишәр дисәм инде ул бит ни була? Алдаларга мине бик авыр. Минем аннары эчке тыйымлавым көчле. Кешеләрне бер-ике сөйләшү белән сизә башлыйм, инде кеше икән, шуңа алдалап булмастыр. Менә ялда кайларга йөрисез? Авылгамы, чит илләргәме? Авылга бик сирәк кенә кайтам. Елына 2 мәртәбә инде план буенча минем шулай каралган, һәничә ел Мәскәүдә яшәгән күрә. Елына 2 мәртәбә әлбәттә яз башында, майларда һәм инде сентябрьләрдә авылга кайту, берничә көнгә Әнкәйгә кайтып килү. Һәм планлаштырмаганнар да була. Чит илгә гомумән чыкмыйм беркайчан да. Ял итү дигәнне, ял итәргә баруны яратмыйм. Иң матур ял итү минем өчен ул үземнең бакчам. Мин ялларымда әгәр дә бер кайда планнар, нидә очрашулар кайса бар булмаса, мин рәхәтләнеп бакчама чыгам, елның нинди фасылына карамыйча да үз бакчамда ял итәргә. Иң матур урын дөньяда ул минем үз өем. Шулай ял итәм мин. Хыялыгыз? Хыялым бар минем. Менә Мәскәүдә яшәү хыял иде, инде хәзер тагын бер хыялым. Казанга күчеп кайтырга Юк. Ул гомумән Казанга күчү турында уйлаганым да юк. Дисәм, хәзер хыялга кайтабыз. Казанга кайтыр өчен бит ниндидер эш белән кайтырга кирәк. Кайтып бит инде менә мин Казан кайттым икән ул. Әгәр дә бик тә кызыктыргыч, ата-казны кызыктыра торган эш тәкъдим итсәләр, менә күңелгә килә торган, бәлки Казанга кайту турында уйлап та карармын. Хыялым минем берәр китап язып карау.
Şiirler yazam ben. Hikaye, kichkine hikayeler de yazam özüm için. Affediniz. Nende bir kitap yazıp karab. Hem tagın bir hayalım var. Ne? Nişe anlatayım hikayeni siz gana. Hayalım var benim. Yani ansı mene yazı fikrim. Әйдәгез сер итеп калдырыгыз. Yok, seyretip de kalır. Tağın bir hayalım var elbette. Tağın kitapka istep, kinoda düşürüyor hayalım var benim bitti. Birer Tatar filminde, ninde mesela Oğul Jüleri rolün oynarıydım. Benim şimdi bir hayalım var elbette. Әгәр дә сезне мәдәният министры итеп куйсалар, иң беренче эшне нәрсәдән башлар идегез? Eğer de medeniyet koysalar mı? Medeniyet ministri itip koysalar otaqazını min cenzura kirtireydim. Нишләп? Cenzura kirtireydim. Çünkü mene cenzura ol bir yaktan karasın bir yok şey bir. Men şöyle dep oylayım, kelişmesler belki bir qarag'ashlar. Eng birinchi şeratda cenzura kirtireydim. Sahnada da, yozuvchilarga da, yerga da cenzura kirtireydim. Çünkü bizning hozirgi turmushimizda bitta ko'p yemsizliklar da ko'rila boshladi. Nechik deb aytayım. Yozda bilmagan yozuvchilar, yoza bilmagan yozuvchilar degan ko'p meni shuni ishlar edim birinchi şeratda. Hem bek ko'p qolgan ishlarni ishlar edim anlari. Рәфис әфәнде, әңгәмәне төгәлләп, минем караучыларыма, тыңлаучыларыбызга нинди теләкләрегезне юлларсыз? Dileklerim benim şunday, neysen her bir kişiye kömeklep, her birinize ayırım hürmetle mene bu kanalını karıp barışlar, Fagile'nin kanalını karıp barışlarga barınızga da en birinci şeritte dünyadaki en kadirli eybirini ol sağlıkını tileysim kele. Sağlık bulmasa bir nersede gerek değil, kızık da tügül gerek miydi. Şuna göre bulgan sağlığınızı saklağız, sağlıklı bulurga tırışığız. Yüzegiz için saklağız, balalarınız için yüzegiz saklağız. Sağlık. Hem de sağlık bilen bir etten, men şol sözüne gel yaratam. Her bir nerseden, her bir günden dem tapıp, yem tapıp yaşayız. Şol benim dileklerim her bir kişiye.